Җырчы балык. Зур бер аквариумда төрле балыклар яшәгәннәр. Алар бергә җыелышып йөзгәннәр, бергә ашаганнар, күңелле уеннар уйнаганнар, бик дус булганнар, ди. Көннәрдән бер көнне бу аквариумга бер яңа балыкны салганнар. Аның исеме Наян булган. Ул бик җитез балык икән. Матур җырлар да җырлаган. Наян мондый зур аквариумны беренче тапкыр күргән. Балыкларның да бик күп булуына гаҗәпләнгән. О, минем күпме дустым булачак, дип уйлаган. Шундый матур уйларга бирелеп йөзеп барганда, Наян ялгыш бер балыкның канатына кагылып киткән. Наян аннан гафу үтенгән. Теге балык, бөтенесе дә ишетерлек итеп, карагыз әле моны. Әле яңа гына килде, инде этешә дә башлады, дигән. Һәм үзе артыннан балыкларны җыеп алып китеп тә барган. Бер генә балык та Наянны яклап сүз әйтмәгән. Наян бер үзе күңелсезләнеп йөзеп калган. Аны бүген болай да туганнарыннан аердылар. Җитмәсә, мондый күңелсез хәл дә килеп чыкты. Бу хәлләрне читтән генә күрше аквариумдагы ташбакалар күзәтеп торган. Алар Наянны кызганганнар. Син ул тәккә бер балыкка игътибар итмә, диләр алар Наянга. Йөзүеңне бел. Шулай итеп, Наян яңа дуслар белән танышкан. Рәхәтләнеп, ташбакалар белән аралашкан. Бер көнне Наян аларга җырларга яратуы турында әйтә. Безгә дә җырлап күрсәт әле, диләр ташбакалар аңа. Наян җырлап җибәрә. Моңарчы әле бер генә балыкның да шундый матур итеп җырлаганы булмаган, ди. Ташбакалар хәйран калып Наянны тыңлыйлар. Шулай ук Наян янына бөтен балыклар да йөзеп киләләр. Алар арасында теге тәккә бер балык та була. Шул көннән соң Наян балыклар белән дуслаша. Аларга көндә матур җырлар башкара.